Эфирда Отна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. 21 март җомга кичендә Отна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар турында кыскача. Районга Татарстан Республикасының тарифлар буенча Дәүләт комитеты рәисе беренче урынбасары Лариса Хабибуллина килде. Авыл хуҗалыгында язгы кыр эшләренә әзерләнәләр. Икшермә кадет мәктәбендә укучылар пилотсыз очу аппаратлары ясый. Әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Бу атнада Саба муниципаль районына Татарстан Республикасының тарифлар буенча Дәүләт комитеты рәисе беренче урынбасары Лариса Хабибуллина эш сәфәре кылды. Ул гражданнарны кабул итте һәм коммуналь инфраструктура объектларында булды. Кунакны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов озатып йөрде. Тарифлар буенча Дәүләт комитеты хезмәткәрләре мондай эшлекле очрашуларны ел сайын оештыра. Аеруча коммуналь хуҗалыгына кагылышлы мәсьәләләрне хәл итүгә, тарифларны киләүгә, шулай ук транспорт, кадастр мәсьәләләренә кагылышлы сорауларны чишүдә эш башкаралар. Төп бурычлары гражданнарны борчыган сорауларны да хәл итү. Спикер эш сәфәрен Шәмәрдән коммуналь хуҗалыгы чистарту корылмалары эшчәнлеге белән танышудан башлады. Гражданнар белән очрашуга килгәндә, аңа бу көнне үз сораулары белән эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче затлар мөрәҗәгать итте. Алар эш барышында килеп туган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итүен сорадылар. У каждого предприятия есть и теплоснабжение, и водоснабжение, и водоотведение, обращение с твердокоммунальными отходами. То есть весь перечень коммунальных услуг практически в ведении одной из организаций, что в принципе мы поддерживаем с своей стороны, потому что гораздо больше эффективности в этом, потому что можно одно и то же, например, спецтехнику применять как в воде, так и в тепле, так и в части полигона. Это гораздо экономнее получается, это более эффективнее. То есть можно, например, если где-то техники нет, отвлечь ее с иного вида деятельности. Также и касается работников, основного производственного персонала. Поэтому, по нашему мнению, вот этот механизм, он в республике был давно. Потом, когда перешло вот это все в частные руки, создалось очень много крупных предприятий, но вот Сабинский муниципальный район избежал этого, потому что на сегодняшний день вот практику можно привести Пестричинский, Лаишевский, где очень много гарантирующих поставщиков, на одной деревне там 5 организаций. Это, во-первых, удорожание тарифов, это неэффективное использование, это отсутствие как таковых документов на эксплуатацию объектов. Поэтому здесь вот такая положительная практика в плане того, что организации сохранились многопрофильные, мы как бы только приветствуем. Сегодня мы посетили новые очистные сооружения, достаточно эффективные, то есть запаха вблизи уже практически никакого нет, и как по данным директора организации, они прошли в том числе и экологическую экспертизу, то есть истоки на выходе, они соответствуют тем параметрам, которые есть. Это не всегда так, к сожалению, но вот хорошо, что здесь как бы сложилась ситуация такая. Алга таба Лариса Хабибуллина Саба күп тармаклы җитештерү предприятиесе, шулай ук байлар сабасындагы чистарту корылмалары эшен, каты көн күреш калдыклары полигонын карады. Биредә технологияләр саклана, халыкны начар ис борчымый, бу инде объектларның таләпләрне үтәү хакында сөйли дип белдерде Дәүләт комитеты рәисе урынбасары. Шулай ук ул аларның ресурс мөмкинлекләрен эффектив куллану дәрәҗәсенә дә басым ясарга кирәклеге хакында билгеләп үтте. Урамда яз исе тиздән карлар эреп бетәр, хуҗалык гаражларындагы техникаларда уяныр, игенчеләр язгы эшләренә тотыныр. Хәзергә җиң сызганып эшләп, ремонтлап, техниканы язгы кыр эшләренә әзерләп бетерәселәре бар. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең мишән хуҗалыгында техниканы язгы кыр эшләренә әзерләүнең барышы белән таныштырып үтәбез. Календарда язның беренче айы мар, димәк тиздән басуларда тракторлар гөрләячәк, туфракка тәүге орлыклар төшәчәк. Язгы кыр эшләренең уңышлы, тиз арада сыйфатлы итеп башкарылуы игенче механизаторларның тырышлыгына һәм техниканың төзеклегенә бәйле. Мишән хуҗалыгындагы техника паркында бу көннәрдә хезмәт көрелтүсе тагын да көчәя төшкән. Язгы кояш та ашыгырга кирәклеген искәртеп тора. Безнең мишән хуҗалыгында инде барлыгы 2952 гектар сөрелек җирләре бар. Без шул җирләрне сөреп эшкәртү өчен инде безнең иртә яздан 5 тырма агрегат чыгачак. Моның берсе инде шул 22 метр киңлектәге К701 тракторына табып эшләнә торган агрегат булыр дип торабыз. Хәзерге вакытта тырмалар төзекләндерелеп, ремонтланып куелды. Күздән үк инде дип әйтергә кирәк. Хәзерге вакытта паркта инде эш бара. Культиваторлар ремонтланып, аммиак суы кертергә көйләнелеп куелды. 2 агрегат культиватор икеләтелгән инде. Шулай ук 2 агрегат сызып 36 чәчкеше ремонтланып, менә соңгы чәчкеше ремонтланып
көйләп кенә бетерәсе калды шул стадияда. Безнең инде хуҗалыкта хәзер шул тракторлар инде ремонты бар әле. Планы рәвештә дә керәләр, теге эштәверендә ватылып та керәләр инде. Ремонт эшләре бара. Безнең инде шул башта күздән бит инде подставка куеп чыгабыз һәрбер агрегатны. Парк территориясендә шуннан инде иң беренче без башлыйбыз тормалар агрегатын ремонтлаудан, аннан соң культиваторлар ремонты, аннан соң чәчкечләр, каток, шулай ук һәр менә сипкаларны ремонтлап аласы бар, бер кат кардан чистартып чыгарып инде. Бер кат карап аласы бар. Старшик Гарифуллин Мәхәмәт абый, пенсия яшендә булса да эшләп тора, рәхмәт. Тимерче бармы? Тимерчедә инде безнең тырма ремонтында эшләде Хадиев Илфар белән Галимуллин Айдарлар. Алар инде менә берсе дизель тракторчысы, икенчесе Хадиев Илфар көскене комбайнда эшләде, Акруста. Хәзер инде язгы сабан эшендә 150 тракторында эшләр дип көтеп торабыз. Дөрес, хуҗалыкның үз техникалары шактый тузган. Кирәк вакытта җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыяте хуҗалыкка һәр вакыт ярдәмгә килә. Яңа чәчкеш агрегаты кайтуы көтелә үзе. Хуҗалык хезмәтчеләре аңа зур өметләр баглыйлар. Язгы кыр эшләрендә катнашачак техника белән бергә көндәлек ремонт эшләре дә булып тора. Инде язгы кыр эшләрендә катнашачак техниканың тулы әзерлек хәленә китереп куелуы көн үзәгендә торган мәсьәлә. Менә бүгенге көндә машина парк дигәндә эшләр бара. Ниләр чәчкечләр, ниләр әзер инде, менә соңгы чәчкеч парк эчендә зданиялар җылытылган, тырмалар ниләр әзер инде бөтенесе. Хуҗалыкның иң зур байлыгы хезмәт кешеләре. Озак еллар эшләгән механизаторлар, шоферлар һәр ел фасылында да үз хезмәтләрен намус белән башкаралар. Армиядан кайтуга охшушында инде. Төрле машиналарда эшләргә туры килде инде, менә монысы. Хәзер инде 60-ны тутырып киттек, әкренге әле цирканы биргән булабыз инде. Биреп торалар, бөтенесенә әкренге булып тора. Шул үзебезнең көч белән техниканы рәтләп чыгабыз инде. Җәй көне бит инде бер туктаусыз эшлисе, чабасы, йөрисе дигәндәй. Карма, чәчү, ашлык ташыйсы, шуңа әзерләнеп ятыш. Шуңа күрә кышны монда капитальный ремонт уздырасы була инде. Чөнки туду елы да бар машинаның искелеге дигәндәй 2001 елгы. Шуңа күрә быел ныгытып карап чыгасы булды инде. Мишан хуҗалыгында шоферлар механизаторларның тырышлыгы белән һәр эшне үз вакытында башкаралар. Аларның кайберләре ел фасылларына карап төрле техникада да эшлиләр. Мен үзем Мамкадыр тракторында эшлим. Әле төзек состояниедә эштән генә килдем. Мен әле пока фермада кормытыйм, аннары чәчү вакытында инде ашлама, семена тиюдә эшлим. Запчастьны кайтып биреп торалар. Машина трактор паркында хезмәт шавы көн дәвамында тынып тормый. Яз кояшы инде шактый ук кызулый да башлады. Шуңа күрә дә язгы кыр эшләрендә катнашачак техника ремонтын төгәлләү көн үзәгендәге мәсьәлә булып тора. Ватан сагында сәхифәсендә бүген тагын бер махсус хәрби операциядә катнашкан якташыбыз белән таныштырырбыз. Ул Кызыл Миша авылыннан Фәнил Әхмәтвәлиев. Кызганыч, райондашыбыз 2023 елның 17 ноябрендә үз хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Шушы көннәрдә аны туган авылына алып кайтып җирләделәр. Безнең якты көннәребез өчен гомерен биргән батыр солдат рухы каршында башыбызны иябез. Улыбыз Әхмәтвәлиев Фәнил Фарсил улы 1995 елның 19 сентябрендә гаиләбездә өлкән улыбыз булып дөньяга килде дип искә ала. Аның турында Фарсил абый. Үскән дәврдә тик тормас шук бала булды. Куркуны белмәде, хайваннарны бик яратты. Кечкенәдән үк йорт тирәсендә кайнашты. Бөтен эшләребездә булышты. Бигрәк тә малларны карауда зур ярдәмче иде. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан ветеринария академиясендә белем алды. 2018 елда аны тәмамлап, районга эшкә кайтты. Тимершык участогында ветеринария табибы булып эшләде. Шул ук елны армия сафларына китте. Саратов өлкәсендә ракета гаскәрләрендә хезмәт итте. 2019 елда октябрь айында кайтты. Кайтты да үз хезмәтен дәвам итте. Үз эшен бик белде. Яшь булуына карамастан һөнәренең остасы булды. Һәркем сокланды аңа ди Фарсил абый. 2022 елның җәендә Фәнил хезмәтен Теләче районы Август оешмасында дәвам итә. Махсус хәрби операция башлангач, мобилизацияләнеп туган илебезне якларга китә.
Анда ул разведротага килеп эләгә. Луганск өлкәсенең Сватово шәһәре биләмәсендә бөтен җаны тәне белән разведчик булып хезмәт итә. Ветеринария табибы булу аңа сугыш кырында нык ярдәм итә. Ул анда санитар эшендә башкара. Иптәшләренең яраларын дәвалый, аларны үлемнән алып кала. Фәнилнең әтисе Фарсил абый актив волонтер да. Ул махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм әзерләүдә бик зур көчен куя. Һәр вакыт улы белән элемтәдә тора. Алар өчен көченнән килгәнне эшли. Беренче тапкыр кыска вакытлы ялга Фәнил 2023 елның апрелендә кайта. Икенчесе шул ук елның октябрь аена туры килә. Соңгы кайтуында ул байлар собасыннан фатир ала. Йөргән кызы белән кайткач өйләнешергә сүз куешалар. Фәнил үзе йорт җир җиткереп яшәү турында хыяллана. 2023 елның 7 ноябрендә ул ялын бетереп, кабат махсус хәрби операция зонасына хәрби бурычын үтәргә китә. Фәнил сугыш кырында үзенең бик күп иптәшләрен югалта. Алар өчен җаны әрней. 16 ноябрьдә соңгы тапкыр әти-әниләре белән телефоннан сөйләшә. Ул анда алгы сызыкка кертүләре турында хәбәр итә. Бу керүдән инде Фәнилдән бүтәнчә хәбәр булмый. 1 елда 4 айдан соң барлык тиешле туганлыкны раслаучы тикшерүләрдән соң аның җәсәден быелның 19 март көнендә туган ягы Соба районы Кызылмиша авылына алып кайтып җирләделәр. Озатырга Фәнилне белгән район халкы, туганнары, дуслары, хезмәттәшләре, авылдашлары, гомумән аны белгән һәркем, сугышта бергә хезмәт иткән иптәшләренең тормыш иптәшләре, республика һәм район җитәкчелеге килде. Зиратка аны зур чакрымнарны иңләгән колонна озатты. Кыска гына гомерендә ул үзенә карата шундый хөрмәт яулаган. Егетнең якты истәлеге һәркемнең күңелендә мәңге сакланыр. Алар безнең тыныч тормышыбыз өчен үзләрен кызганмый яуга күтәрелгән һәм башларын салган батыр яугирләр. Фәнилнең әти-әнисе улын алып кайтып озатуда үзләренең өлешен керткән республика җитәкчелегенә, район башлыгы Рәис Миннехановка, Теләче һәм Соба районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закировка, Мәгариф бүлегенә, Татмитагра җәмгыятенә, Мишән Симет хуҗалыкларына, авыл җирлекләренә, Тимершык, Кызылмиша авылларында яшәүчеләргә һәм өлешләре кергән бөтен район халкына тирән рәхмәтен җиткерә. Алдагы көннәрдә һәркемгә сәламәтлек, илебезгә тынычлык телиләр. Мондый кайгы хәсрәтне беркемгә дә кичерергә язмасын иде диләр. Батыр ул үстергән ата-ана алдында башыбызны иябез. Зур кайгыны кичерергә Аллаһы Тәгалә аларга олы ярдәмен бирсен. Яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Татарстан мәктәпләрендә пилотсыз авиация системалары илкүләм проекты буенча пилотсыз очу аппаратлары түгәрәкләре барлыкка килде. Укытучылар Лаеш техник икътисад техникумы базасында практик әзерлек үзәгендә укулар үтеп кайттылар. Шушы көннәрдә Икшерма кадет мәктәбендә булып, укучыларның пилотсыз очу аппаратларын ясау процессын күзәтеп кайттык. Мәктәптә 5-7 сыйныф укучылары өчен дроннар ясау, алар белән идарә итү буенча практик дәресләр үткәрелә. Мондый практик чаралар балалар өчен һәрвакыт кызыклы һәм файдалы, чөнки алар дроннар белән идарә итүне генә түгел, программалаштыруны да өйрәнәләр. Программалаштыру симуляторлар ярдәмендә башкарыла. Дрон түгәрәгенә йөрим. Бу миңа бик ошый. Без республика ярышында 4-нче урын алдык. Тагын киләчәктә 1-нче урын алырга җыенабыз. FPV-дрон – это такой дрон, который не держится на месте, им надо уметь управлять. Для этого у нас есть симуляторы по дронам. Он управляется через пульт, и также можно подключить его к очкам, чтобы было удобнее управлять. Сейчас мы остановились на данном этапе сборки. Нам осталось паять провода и сверху прицепить аккумулятор, он прижимается. Когда мы закончим, мы планируем данный дрон эксплуатировать в нашем спортзале. В кружке авиамоделирования мы делаем вот такие вот дроны в программе CorelDRAW. Мы его создаем и тем самым вырезаем на станке лазерном. Используем фанеру. При сборке мы добавляем детали такие, как моторчики, пропеллеры, плата и аккумулятор. Когда мы все это спаяли, его уже можно использовать и летать.
Пилотсыз ұшу аппаратлары белән мәктәптә актив шөгыльләнәләр. Балалар да түгәрәккә бик кызыксынып йөри. Алар бу аппаратларны ұшырырга, сүтеп җыярга, программалар төзеп, төрле операциялар башкарырга өйрәнәләр ди мәктәп директоры Айрат Хидиятуллинда. Үзгәртүләр уку процессына да күп үзгәрешләр кертте. Хәзерге вакытта безнең укучыларыбыз, укытучыларыбыз, хезмәткәрләребез махсус хәрби операциядә булган егетләргә төрлечә ярдәм итәргә тырышалар. Алар матур хатлар язалар. Шулай ук без шәмнәр ясап бирәбез. Ушу аппаратларына бераз ата торган элементлар ясыйбыз. Шулай ук шәкшәкләр, токмашлар кисү белән дә актив шөгыльләнәбез. Шулай ук безнең мәктәбебезгә узган ел менә 2 миллион 700 сумга беспилотный летательный аппаратлар дип атала инде, дроннар, симуляторлар кайтартылды. Моның өчен без Саба районы башлыгы Рәис Нургалиевичка, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиевичка, шулай ук министрыбыз Илсур Гараевичка зур рәхмәтемне белдерәм. Симуляторларда программалаштыру эшен башкарганнан соң укучылар спорт залына үттеләр. Биредә әзер ұшу аппаратларында пульт ярдәмендә идарә итеп төрле командалар үтәделәр. Каршылыклар аша үттеләр. Әле күптән түгел Мөслим районында булып шушы җайланма белән идарә итү ярышында булып кайтканнар. Мөслимдә безнең симуляторда очлар беренче этабы, икенче этабы инде безнең FPV дронда күзлек киеп ушу. Безнең инде бу FPV дронда шуның тагын бер максаты безнең укучы балабыз йөртүче дронны күрми, дронның камерасы аша гына күреп уша. Шуңа күрә инде ул күзлек кия һәм дистанционно управлять ала. Безнең бу дроннар инде 7 километрга кадәр якка йөри ала. Шуңа күрә бик үзен үсә торган яңа направление безнең. Шуңа күрә без инде кадет мәктәбендә шушыны үстерү өстендә эшлибез. Балалар да инде бик тырышалар. Мөслимдә булган ярышта безнең 4нче урын әле безнең эшләргә кирәк, максатыбыз бар. Һәм тагын үзебездә үткәрергә, мин инде шул ярышларда барып, күреп, шул ярышлардан үземә үстәмә опыт җыям, аннары шуны инде кайтып балалар белән бергә сөйләшеп, үзебездә шундый әйберләр тудырып, яңадан яңа препятствиялар ясап, дроннарда очар өчен безнең инде Зарница һәм Победа кебек зур ярышлар кадет мәктәпләре арасында бара. Шунда инде безнең менә соңгы 2 елда дрон бик активно кулланыла. Республика, Россия ярышларында дагы. Шуңа күрә инде безнең балалар әзер булсын өчен без менә шу кружокны ачыр өчен бик күп эшләр эшләдек. Һәм балалар белән күп кенә мероприятиялар эшләдек. Шушы ярышта уша торган балалар, ярышта катнаша торган балалар безнең инде уша белергә тиешләр, местоположениесен определять белергә тиешләр и боевой задачалар эшли белергә тиеш. Шунысында әйтеп үтәргә кирәк, кадет мәктәбендә берничә ел рәттән республика күләмендә алга хәрби патриотик уеннары үткәрелә. Узган ел шушы җайланмалар буенча бер компетенция да өстәлде. Икшермә кадет мәктәбендә үз куллары белән ясалган 4 махсус күзлекләр ярдәмендә идарә итә торган 5 FPV һәм әзер 8 ошу аппараты бар. Безнең инде шушы дроннарга каркаслар ясау дип әйтәбез инде. Үзебез җыяр өчен без моны инде 3D принтерда чыгарып ясый алабыз, фанердан җыя алабыз, төрледән төрле кулланып, безнең инде заданиялар буенча эшлибез. Дроннар төрле бурычларны хәл итә, гражданлыктан алып хәрбиләргә кадәр һәм көннән-көн популярлаша бара. Мәктәпләрдә булдырылган әлеге түгәрәкләр киләчәктә ошу аппаратлары белән идарә итүче белгечләр әзерләргә ярдәм итә. Быел безнең барыбыз өчен дә үзенчәлекле ел. Без Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын билгеләп үтәбез. Әлеге датаны каршылаганда районыбыз буенча Бөек Ватан сугышында катнашкан якташларыбыз белән таныштырабыз. Шушы көннәрдә Кавый Байкеев исемендәге Иске Икшермә кадет интернат мәктәбендә булып кайттык һәм аның тарихи патриотик музее, җирлек халкының Бөек Ватан сугышында катнашучы әти-бабалары белән бәйле истәлекләре белән таныштык.
Иске Икшерма кадет мәктәбе музейында шушы җирлектән Бөек Ватан сугышына киткән якташларыбыз турында мәгълүматлар урнаштырылган. Кызганыч, аларның берсе дә исән түгел инде. Музейда Җиңүгә юл проекты урын алган. Ул Бөек Ватан сугышы барышын күрсәтә. Биредә гади авыл тормышыннан башлап рус армиясының җиңүенә кадәр күренешләр сурәтләнгән. Экспонат 5 өлештән тора. Аларның һәрберсе сугышның аерым елларына багышланган. 1986 елдан алып 2017 елга хәтле Икшерма кадет мәктәбендә балаларга география һәм җәмгыять белеменнән укыткан Фәридә ханым Нәҗметдинованың бабасы да сугыш каһарманы. Кызганыч, ул Сталинград өчен барган бәрелешләрдә һәлак булган. Без теге соратып, военкоматлардан, аннан соң ниләрдән, Россия ниләренә чыгып, инде каналларына чыгып, шуннан бабайның сугыш кырында, Сталинград сугыш кырында башын салганын белдек. Менә безнең әтиләр инде безне шул рухта тәрбияләделәр. Аларның гаиләсеннән 5 кеше сугышта һәлак булган. Абыйлары, энеләре сугышта һәлак булганнар. Татарстан Республикасы Диңгез флоты оешмасының Саба районы филиалы җитәкчесе Илдус Галиевның әтисе дә Бөек Ватан сугышында катнашкан. Оказывается, мой отец во время Великой Отечественной войны участвовал в освобождении северной части нашей страны. Кольский полуостров, там еще есть граница между Норвегией и Советским Союзом, рядом полуостров Рыбачий. Их по воде десантом сводили туда и высадили, и они разгромили северную морскую военно-морскую базу немецкого флота, и после их перевели уже для освобождения Ленинграда, и дальше в сторону Германии освободили прибалтийские страны, республики и Польшу. Потом он был ранен и дослужил еще после ранения до 1946 года. Охраняли они военный аэродром на территории Польши после уже разгрома немецко-фашистских войск. Өлкән буыннарның безгә матур тормыш бүләк итүләре өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Аларның батырлыклары онытылмасын иде. 19 мартта илебезнең хәрби су асты көймәсендә хезмәт итүчеләр көне билгеләп үтелә. 1906 елда нәкъ менә шушы көнне император Николай II хәрби флот судноларын классификацияләүгә корабларның яңа разряды су асты көймәләре дә кертелү турында фәрманга кул куя. Бу көн су асты диңгезчеләренең һөнәри бәйрәменә әверелде. Шул уңайдан хәрби су асты көймәсендә хезмәт итүчеләр Саба дулкыннары телерадиокомпаниясында булып, үзләренең истәлекләре белән уртаклаштылар һәм хезмәттәш дусларын бәйрәм белән тәбрикләделәр. Без флотны онытмыйбыз. Бүген чакырсалар, тагын 1 ел булса да хезмәт итеп кайтыр идем дип шаярта Татарстан Республикасы Диңгез флоты оешмасының Саба районы филиалы җитәкчесе Илдус Галиев. Мин үзем 70-нче үткән гасырның 70-нче елыннан 70-нче елга кадәр тоже төньяк кызыл байраклы төньяк флотта, Северный флот дип зиндирүчә. Архангельский шәһәрендә радиотехнический школада радиотелеграфистлыкка 6 ай курслар укыганнан соң безне расформировать иттеләр по флотам. Мин шул ук Северный флотта калырга туры килде. Мурманск өлкәсенә алып килеп, Североморскидан билделәр дә безне Полярный шәһәрендәге душманның төньяк зонадан безгә үтеп керергә мөмкин су асты көймәләрен изләп табучы, тотучы һәм аларны безнең границадан үткәреп җибәрмәү, су асты өлешеннән даже күрә белеп аны су астыннан да тыңламаган чиракта аны мәҗбүр итү эшкә чыгарга шундый коралларыбыз бар иде. Әгәр дә анда тыңламаса, мин аларны аңар якын ук төшереп шартлатырга да, ул су астында кайсы тирәнлектә торганын белеп, һәм подводный лодка хәрабәгә әйләнә генә. Менә шушындый вазифаны бетерә торган су асты көймәләренә каршы тора торган, аларны юк итә торган су асты кораблендә хезмәт иттем мин. Барлык шушы хәрби диңгез флотының су асты көймәсендә хезмәт итүчеләренә чын күңелдән шушы бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Аларга исәнлек, саулык, һәр вакытта дагы тугры булып, чын подводниклар булып, өлкәнәйгәч тә оныкларына дагы үзләре турында сөйләп,
мотор итеп, ғұрурланып, исполатлары біле яшәргә ясын иде. Яңа Мишән авылыннан Рамил Мустафин хәрби диңгез флотында 1974-77 елларда хезмәт итә. Полярныйда хезмәт иттегенде безнең база шундай. Безне җибәрделәр 1 елга автономный плаваниягә. 14 национальность бар безнең подводный лодкада. 70 ничә кеше арасында. Шунда мин единственный татар идем. Ну, ярый иптәшкә бер үзбәк малае бар безнең Кок. Түбән Симет авылыннан Илгиз Мөхәммәтгалиев 1987 елның 23 июнендә армия сафларына алына. 3 ел буе атом су асты көймәсендә үз хәрби бурычын үти. Без Симет авылыннан 6 малай киттек бер көндә. 6 классташ, 6 бызда шушында сыпытта алганык. Дүртебез 6 ай буе бер пласта бер ишнидә хезмәт иттек. 6 ай буе. Икебез атомный подводный лодкага кадәр, икебез дизельныйга. 3 ел давамында мин 2 тапкыр ялга кайттым. Безнең корабль атомный подводный лодка инде. Үземнең хезмәтемнән зарланмадым. Бүген секендә Аллага шөкер. Симет авылында торам. Шонагым бар, 4-нче сыгылыр атыра, малай кыз үстерәбез. Тормыш иптәшем белән бергә авылда 2 генә яшәп ятабыз. Балалар кайтып тора. Тормышымнан канәгать. Шул форсаттан файдаланып, үзебезнең су асты кемәсендә хезмәт иткән егетләребезне шушы бәйрәм белән котлыйсым килә. Аларга исәнлек, саулык, гаилә бәхете, тынычлык теләп калам. Су асты көймәсендә хезмәт итүчеләр, бәйрәмегез белән һәр барчагызга да ныклы сәламәтлек, бәрәкәтле тормышлар, хәерле хезмәт көннәре телибез. Узган атнада лесхоз бистәсендә атаклы урманчы Нургали Миннаханов истәлегенә чаңгы ярышлары узды. Кыяшлы матур көн, саф һава барлык урманчыларны чаңгы трассасына бердәм җыйды. Үз укытучыларын алар һәр елны шулай спорт ярышы үткәреп искә алалар. Чаңгы ярышына кирүчеләрне Соба урман хуҗалыгы җитәкчесе Илһам Рәхмәтуллин сәламләде. Инде без бүген үзебез күргәнчә чаңгы ярышына җыелдык. Без елда бу ярышны оештырабыз инде 20 елдан артык инде бу ярыш оештыруга инде бу безнең ярышның төп сәбәбе безнең остазыбыз легендар урманчы Россия Федерациясе Республика Татарстанның атказанган урманчысы безнең эшкә төп нигез салып калдырган. Без хәзер шушы аның Нургали Миннахановның калдырган изеннән барабыз, аның эшен продолжать итәбез. Шу Нургали Миннаханов истәлегенә оештыра торган чаңгы ярышы инде бу безнең. Biz инде монда үзебезнең коллектив монда, үзебезнең урманчылар, 6 участковый лесничество монда, селекционный центр монда, док бар монда. Монда хәзер менә без әле эшләгәнебез юк иде. Без монда быел балалар да безнең монда, мәктәп урманчылары, безнең Соба районында 23 мәктәп урманчылары бар. Менә шуларның арасыннан сайлап күпмесләр килде бүген шулар безнең янда инде катнашалар. Иң элек стартка балалар басты. Алар 1 километрлы араны үтеп финишка килделәр. Беренчелекне кызлар арасыннан Айгөл Исмагилова яулады. Мин бу лыжда йөрүне бик яратам. Мин аннан кичкенәдән шөгыльләнәм инде. Беренче киләм дип уйладым. Уңышлар алсыннар. Беренче урын, икенче, өченче. Малайлардан беренче урынга лесхоз мәктәп урманчылыгыннан Азамат Зәйнетдинов ия булды. Ярышта урманчылык командалары да катнашты. Алар 2 чакрымга эстафетада көч сынаштылар. Дистанцияны 2 егет, 1 кыз узды. Барлыгы 6 километр булды. Коллективлар арасында беренче урында Собабаш урманчылыгы, икенче урында идарә аппараты, өченче урында агач эшкәртү цехы. Җиңүчеләргә призлы урын алучыларга медаль, грамота, акчалата бүләкләр тапшырылды. Ә инде җиңүчеләр күчмә кубокка ия булды. Күктән кояш елмая, яз килә, гөрләвекләр ага, җылы яклардан кышлар кайта. Ә күңелдә кыш, кар, чаңгы юллары. Быелгы кыш үтә үзенчәлекле булса да, спортчылар өчен чаңгы юллары беренче урында торды. Ямлы Соба яр буе сишәмбе кичә чаңгы спортын яратучыларны җыйды. Кайлардан гына килмәгәннәр бирегә. Соба районы спортчылары янына тирә күрше район чаңгычлары да килеп кушылган. Биредә 2024-25 елгы чаңгы сезонын яптылар. Быел инде кыска гына булган чаңгы сезонын тамамлауга вакытында җитди дип әйтергә була. Менә бу Соба
Ямле Сабаяр бойында быел бу сезонның төгәлләү ярышларын үткәрәбез дип әйтергә була. Ну әле чаңгы сезоны аның белән тәмамланмады дип әйтмәсем мин. Лесхозда шуырга мөмкинлекләр бар. Бу трассада әле карар беткән шуырга була. Ну, без инде официаль рәвештә традиция буенча берничә ел дәвамында официально ачабыз, официально ябабыз. Менә бүген шушы сезонны ябу ярышлары бик күңелле. Балтач районыннан, Арчадан, Кукмарадан, үзебезнең Саба районыннан бик күп чаңгычылар катнаша. Профессиональ дәрәҗәдә чаңгы белән шөгыльләнәләр хәзер. Шуңа күрә финишка кергәнче ярышларны карап тору кызык. Инде безнең бүтән үткәргән ярышларның төп максаты алга таба менә бу астагы баскычны үтеп, өстәрәк баскычка менсеннәр, республика күләм ярышларда, Рәсәй күләм ярышларда, шулай ук дөнья күләм ярышларда да инде Алла берсә ачлык ачалары безнең чаңгычыларыбыз җиңү яуласыннар дип тырышып эш алып барабыз. Гомумән чаңгы спорты турында сөйләгәндә Саба чаңгычлары турында горурланып сөйләрлек сүзләребез күп безнең. Безнең инде менә күп еллар буе шуып йөри Таипов Алмаз, Таипов Илназ, аның хәзер Нияз биатлон белән шөгыльләнә. Таипов Илназга тренер булып эшли башлады. Шулай ук Миннегулов Рушан, Русланнарны беләбез инде. Булар бөтен менә спорт старлары. Бу шушы Саба чаңгысының югары дәрәҗәдә икәнен күрсәтә. Безне инде хәзер Рәсәйдә дә, Татарстанда да таныйлар, беләләр. Шуңа күрә менә аларга карап киләчәк буынны үстерәсе килә. Тагын да яхшырак итеп. Исемнәре саналып киткән зур спортта катнашучыларның үкчәсенә басып килерлек яшьләр үсүе сөендерә. Шулмады, кар әз булды. Күбрәк шавасы килә минем. Кукмара районыннан чаңгы сезонын ябарга 15ләп спортчы килгән. Сабадагы бу трассада гел йөрисе генә килеп тора. Җайлы да, уңайлы да ди әңгәмәдәшем. Я приехал из Верхнего Кумора, чтобы поучаствовать в этих соревнованиях и попробовать занять место. Без бүген инде менә Сабада ясыйбыз закрытие зимнего сезона. Менә әле яңа чаңгы трассын ачкан идек, уже вакыт шуны тиз үтә, уже менә закрытие. Инде бөтен кеше җәй җитте дигәне, менә монда бүген идеальный трасса, менә әле шуларлык та шуларлык. Шуңа күрә менә кемнең мин пользуюсь случаями әйтеп куйм, кемнәр чаңгыда шугасы килә, пожалуйста, чөп шугыз. Әле монда шуырга. Просто прекрасная погода. Самое главное, менә бүген ярышлар безнең әйбәт үтсә инде. Самое главное, без травм, без происшествий. Скорость бик зур монда, особенно толоран төшкәндә. Шуңа күрә бөтен кешегә дигән желаю удачи и инде көчлесе җиңсен. Менә бүген күп кеше килдеме? Бүген действительно күп кеше килде. Кукмардан килде, Орчадан килде, Балташтан килде, Сабадан. Әле менә яңадан әле менә Шалдына күренә кешеләр монда. Шуңа күрә практически уже безнең северный районнарда уже кар бетте, Сабада кар бар әле. Безнең Сабада действительно беренчедән ярышлар на уровне действительно на высоком уровне. Сабада дөресен низкий уровень була тиштә түгел инде. Шундый возможностьлар белән, шундый ниләр белән возможностьлар белән дип әйтгәндә, бу безнең Сабада беренчедән гостеприимный халык, икенчедән бөтен условия бар, ул гостиницалар, ул судьяларның дөрес итеп эшләве. Шуңа күрә Сабага бөтен кеше килә теләп, бу лыжа гына түгел, бөтен вид кадаган. Игел сорап торалар, качан Сабада ярыш бар дип, шуңа күрә без һәр вакытта даган ашык күңел белән алабыз аларны. Соңыннан җиңүчеләргә мактау кагазлары, акчалата бүләкләр тапшырылды. Узып баручы атнабыз шундый яңалык хәбәрләре белән истә кала. Үтәсе тормыш юлларыгыз шатлык, куанычлардан гына торсын. Исән сау булыгыз.